Bilesizmi нәрсе? Миңа шик ил кунаклары китап кыстыргычы бүләк итте. Кайдан килгәннәрен генә аңламадым. Нәрсә? Менә электр баганасы төшерелгән. Үзеңсең электр баганасы. Эйфел манарасы бит бу. Париж шәһәренең символы. Франциядән килгәннәр алар. Исегез киткән. Менә миңа Лондоннан килгән кунаклар белән киттем. Білесіңіз келсе, Биг Бен була бу. Мондай капканы беләсезме? Язуы инглизчә дә кебек, төрекчә дә кебек. Ягышмасам, бу Бранденбург капкасы булырга тиеш. Италиядамы? Бранденбург алмасыз нақшаган. Петербург кебек, яисә Гамбург кебек. Бранденбург Берлин капкасы. Алманиядә ул. Ә мин менә Израильдән килгән кунаклар белән таныштым. Алар да китап кыстыргычы алып килгән. Тик анда Кытай дивары ясалган. Кытайдан түгел үзләре. Бу Кытай дивары булса, кешеләр аның өстеннән йөрергә тиеш. Әйе, әмма кешеләр диварга карап турса, ул Сыктау дивары була. Ул диварда теләк теләргә мөмкин. Иерусалимда. Карагыз әле. Ник без дә кунакларга бүләк әзерләмибез соң? Чынлап та, Магнит Карасиның бер истәлекле урынын төшерсәк ничек була? Мәскәү Кремлинмы? Казан күренешен төшерсәк, менә Казан дисәләр, сез нәрсә турында уйлыйсыз? Кошариф мәчете. Татнефть арена мәйданы. Сөембикә манарасы? Әйе, шуны төшерик.